Сәлам дуслар, безгә сизелмичә генә тагын бер атна үтеп тә китте. Атна дәвамында сез җибәргән тавышлар үзләренең адресатларын тапты. Безгә бары тик аларның урыннарын гына игълан итәсе калды. Эфирда топ клип тапшыруы һәм мин Ирек Фатыйхов. Башлыйбыз дуслар. Иң элек бу атнада хит-парадтан төшеп калучыны игълан итик. Сез җибәргән тавышлар аңа көрәшне дәвам итәргә мөмкинчелек бирмәде. Карыйбыз. Birgenim Durğızdan ütken soyun yanaradır kislerim Seni kürgeç gözlerim Asulandı yüzlerim Siyen diyen sözlerimle kabul içi sigenim Bir seyde yüreğim Sin dipkimde dipkenim Siyem seni sigenim Seni kürgeç gözlerim Asulandı yüzlerim Siyem diyen sözlerimle kabul içi sigenim Bir seyde yüreğim Sin dipkimde dipkenim Siyem seni sigenim Һәм әлбәттә, традиция буенча топ клип хит парадына атна сайын өр-яңа клип килеп керә. Бу атнаның резиденты Раян Садриев. Кем соң ул Раян? Әти-әниләре аның апас ягыннан, үзе туган Якутиядә, шуннан тәгәри-тәгәри килеп җиткән Казанга Салават Зәки ишанына, анда биюче булып эшләгән. Ә хәзерге вакытта Мамадыш шәһәрендә яши. Спортивная гимнастика буенча Рәсәйнең спорт мастеры, татарның Олег Газманова. Кыскасы, үзегез карагыз дуслар. Yürüdüm de min beşlerini yaratıp Yuğalak görmezsin deyip Duyular ittim şavlatıp Duyular ittim şavlatıp Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Минем үшін өліп тұра рәхмет яусын бабайға Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Минем үшін өліп тұра рәхмет яусын бабайға Dünyanın rəxətlə kilib tıra yaşisi Bigrəklerde şəbikən bit xatınımının ətisi Xatınımının ətisi Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Минем үшін өліп тұра Қазим шықпай бәрәке. Ешіп қазырғасын ады. Үйренлек қазырға керек. Құдай берсе юғалмабыз қаяда Минем үшін өліп тұра рәхмет яусын бабайға Нишләсәм дә гаепләмим, миңа юл куеп тора Әбинең озын телләрен улгына тыеп тора Улгына тыеп тора Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Минем үшін өліп тора рәхмет яусын бабайға Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Минем үшін өліп тора рәхмет яусын бабайға Әлләремне әйтмәсәм дә үзе дә белеп тора Әбидән яшереп кенә акчалар биреп куя Акчалар биреп куя Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Минем үшін өліп тұра рәхмет яусын бабайға Былай болса Құдай берсе юғалмабыз қаяда Минем үшін өліп тұра рәхмет яусын бабайға
Лилия Хайруллинаның 9 октябрь көнне малай алып кайтканын инде күпләр белеп өлгерде. 12 октябрьдә өенә кайткан. Барсы да Аллага шөкер шәп ди Лилия. Әле роддомда яткан чакта Лилияны концертына җырларга чакырып Мөнир Рахмаев шалтыраткан. Бик барыр идем, иртәгә бала табасым бар шул дигән Лилия. Әле баласы туганда да «Эхей, алкышлар!» күбрәк дип кычкырган. Шул хөрмәткә Лилия аңа Мөнир дип исем кушырга булган. Менә шундый хәлләр. Бәхетле булу серләре клибы өчен тавыш бирәбез дуслар. 1320 номерына топ клип 119 санын язабыз да SMS юллыйбыз. Кеше бәхетен эзли, шын мәхәббәтен көтә. Саф йөрәкләр таба ала, тиң ярын меңнәрдән дә. Бәхетле булу серләре, күп түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Туган таңны елмаеп, каршы алып сөйені, күңелдә ачу сакламый, яши кичерә белеп. Бәхетле булу серләре, күп түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Бәхетле булсаң, бүлеп бир, бер өлешен дустыңа. Бүләк иткән саен бәхет, сиңа да арта бара. Бәхетле булу серләре, күп түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Тапшыруыбызның 3 гәрәе бар. Ә хәзер сүз Илгәрәй турында. Ул хәзерге вакытта бераз гына салкын тидереп ширләп тора. Шулай ук әти-әни кадере дип исемләнгән яңа җырга клип сценарийын уйлыйлар. Тиздән әлеге җыр интернет челтәрләрендә пәйда булачак. Шуның өчен арагызда кызыклы оригиналь сценарий язучылар булса, үзегезнең өлешне кертә аласыз дуслар. Һәм Илгәрәйдән бүләк сезнеке булыр. Әлегә күпләр яратып өлгергән Пар булсын дөньялары клибы өчен тавыш бирик. 1320 номерына топ клип 122 санын язабыз да SMS юллыйбыз. Елгаларга су эчәргә төшә парлы аккышлар, пар канатларны
Күңелләренең Üzülməsin nıq jipləri Яшьли гомерләренең Güzel бакчада кырылган Ак кошлар ялары Кителмәсен бәхетләре Бар булсын дөньялары Тарлап үскән чәчәкләргә Карап күңел сыклана Бер тамырдан чыккан гөлдәй Яшәгез сез дөньяда Güzel бакчада кырган Ак кошлар ялары Кителмәсен бәхетләре Бар булсын дөньялары Güzel бакчада кырган Ак кошлар ялары Кителмәсен бәхетләре Бар булсын дөньялары Кителмәсен бәхетләре Бар булсын дөньялары Кителмәсен бәхетләре Бар булсын дөньялары DJ Радик белән Айрат Сафин күптән түгел сәламәт яшәү серләренә төшенә башлаганнар. Дөрес тукланырга һәм спорт белән шөгыльләнергә тырышалар. Артист кеше һәр яктан матур булырга тиеш дип саны егетләр. Ә хәзер әлеге дуэтның "Син мине эзләмә" клипы өчен тавыш бирәбез дуслар. 13:20 номерына топ клип 123 санын язабыз да, күп итеп SMS хәбәрләр юллыйбыз.
Алсу һәм Азат Фазлыевларның гадәттәгечә өйләренә кайтып кергәннәре юк. Кем репетициядә, кем укуда. Әле олы малайларын җырга һәм биюгә подготовительный класска биргәннәр. Балаларыбыз да безнең кебек кызу эш темпына ияләшеп килә диялар. Менә дуслар, Алла бирсә татар эстрадасында Фазлыевлар тагын да күбәеп куярга мөмкин. Ә хәзер Гашыйк булам көн саен клибы өчен тавыш бирик. 1320 номерына топ клип 124 санын язабыз да SMS юллыйбыз. Карашың әсириттә дә сүзеңнән эреп китәм. Иркен азылы куяныңда сөю йомгагы сүтәм. Алый-налый тәридем, Гөлләңгел итәр идем. Тормыш юлларынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. алый-налый тәридем, Гөлләңгел итәр идем. Тормыш юлларынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Кояшылысы кирәктер түтәлдәге гөлгә дә. салкыннарда җылытучым көч бирүче шеләдә. Алый-налый тәридем, Гөлләңгел итәр идем. Тормыш юлларынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. алый-налый тәридем, Гөлләңгел итәр идем. Тормыш юлларынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. бәхет сулышын үресен, ашыкмый табып җаен. Сине тәүге кат күргәндәй гашык булам көн саен. Алый-налый тәридем, Гөлләңгел итәр идем. Тормыш юлларынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. алый-налый тәридем, Гөлләңгел итәр идем. Тормыш юлларынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. алый-налый тәридем, Гөлләңгел итәр идем. Тормыш юлларынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Алый итәр идем. Гөлләңгел итәр идем. Тормыш юлларынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Тормыш юлларынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. Җитәкләп үтәр идем. Биш клип артта калды, тапшыруыбызның нәкъ уртасы. Алда безне тагын 5 клип көтә. Шират Тахир Асылгәрәйгә дә килеп җитте. Аның 18 октябрь көнне туган көне. Шуның өчен ул хәзерге вакытта дуслар белән Казанның кайсы гына текә ресторанына барып утырырга икән дип баш вата. Сезнең тәкъдимнәрегез булса, яза аласыз дуслар. Тик аңарчы 1320 номерына топ клип 126 санын язып, тавыш бирегез. Топ клипта почти Элвин Грей, Тахир Асылгәрәй.
түгәрәк Аша җәйге күбәләк Күбәләк, күбәләк, күбәләк Сөю гөлләре кирәк Бұл шәкенгәдер бүләк Күбәләк, күбәләк, күбәләк Күбәләкләр гомере кыска диләр Озак яшәгәннәре бик сирәк Гөлгән гөлгә сөенеп унып яши Күбәләк, күбәләк, күбәләк Күбәләкләр гомере кыска диләр Озак яшәгәннәре бик сирәк Гөлгән гөлгә сөенеп унып яши Күбәләк, күбәләк, күбәләк Алырсыңмы янымда Назланып кочагымда Күбәләк, күбәләк, күбәләк Синең җәйләрең үтәр Назлы гомерең бетәр Күбәләк, күбәләк, күбәләк Күбәләкләр гомере кыска диләр Озак яшәгәннәре бик сирәк Гөлгән гөлгә сөенеп унып яши Күбәләк, күбәләк, күбәләк Күбәләкләр гомере кыска диләр Озак яшәгәннәре бик сирәк Гөлгән гөлгә сөенеп унып яши Күбәләк, күбәләк, күбәләк Җир йөзләре түгәрәк Аша җәйге күбәләк Күбәләк, күбәләк, күбәләк Сөю гөлләре кирәк Бұл шәкенгәдер бүләк Күбәләк, күбәләк, күбәләк Күбәләкләр гомере кыска диләр Озак яшәгәннәре бик сирәк Гөлгән гөлгә сөенеп унып яши Күбәләк, күбәләк, күбәләк Күбәләкләр гомере кыска диләр Озак яшәгәннәре бик сирәк Гөлгән гөлгә сөенеп унып яши Күбәләк, күбәләк, күбәләк Гөлгән гөлгә сөенеп унып яши Күбәләк, күбәләк, күбәләк Күбәләк, күбәләк, күбәләк Миләүшә Фазылҗанова да топ клип тапшыруында чагыштырмача бик уңышлы чыгыш ясап килә. Халык ярата, тавышларны күп юллый. Әле соңгы елларда Миләүшә Чаллыга кайтып, гаиләсе янында күңелле генә итеп вакыт уздырып килгән. Шулай ук продюсер белән яңа җыр турында да уйлап алганнар. Менә шундый хәлләр, дуслар. Хәзер экраннарда туган көнең белән әни клипы. Әлеге клип өчен 1320 номерына топ клип 120 санын язып, тавыш бирергә мөмкин.
sen sağ yere değilsin. Uyumda da köngelde de yaşa bitsin en iyisen. Tuğan günün beleneni kaderlen berden beren. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Oyşanmın ayı bolası görüp şol şeşlerini. Men dilim senin her vakit yılmayıp yaşayan yine. Tuğan günün beleneni kaderlen berden beren. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Böyle giderge dip suzan matur şeşek beyleme. Men yaradan seni eni kutlu bulsun beyreme. Tuğan günün beleneni kaderlen berden beren. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Tuğan günün belen eni kaderlen berden beren. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Uzun bulsun ömrü. Менә ниһаять иң көчле клиплар эшлегенә дә килеп җиттек. Кайсы клип бу атнада 3нче баскычта? Карыйбыз, дуслар. Илшат Сафин әле ялларда авылына кайтып әти-әниләренә булышып, яшел чабакчаларын җыештырып килгән. Шулай ук машинасының да көпчәкләрен алмаштырган. Кышка Илшат тулысынча әзер һәм сезгә дә әзер булырга тәкъдим итә, дуслар. Хәзер күп санлы тамашачының күңелен яулаган Ак Идел буйлары клибы өчен тавыш бирәбез. 1320 номерына топ клип 121 санын язабыз да, күп итеп SMS хәбәрләр юллыйбыз. Yazlar jitse yem yeşilge Күмелә синең ярлар Бер ям өстәп шул ярларга Ышалар карлыгачлар Ак Иделнең буйлары Шаулап ага сулары Шул якыларга синең янга алып бара уйларым Ак Иделнең буйлары Шаулап ага сулары Шул якыларга синең янга алып бара уйларым Миләш болынында күмеләшәү чәчәккә Мине ышанам очрашулар булыр дип киләчәктә Ак Иделнең буйлары шаулап ага сулары Шул якыларга синең янга алып бара уйларым Ак Идел
Haman aşkına Küngillerinin aşkını Bu bitikmege tügel Ağitelin buyuları Şavlap ağa suları Şul yakılarga Sinin yanıga Alıp bara uyularım Ağitelin buyuları Şavlap ağa suları Şul yakılarga Sinin yanıga Alıp bara uyularım Şul yakılarga Sinin yanıga Alıp bara uyularım Alıp bara uyularım Күптән түгел Элвин Грейның ВКонтакте шелтәрендәге стенасында шундый язу пайда булды. Барлык җөмләне укып тормыйм, ләкин эштәлеге мондыйра. Һәр кешенең көн саен уйлап йөргән бер кешесе була. Иртәме, кичме мөһим түгел. Ул кеше һәрчак синең башыңда. Кеше янында елмаясың, ә үзең генә калгач әлеге уйлар сине эштән яндыра. Кем Радикның күңелен яулап алган икән? Монысы әлегә билгеле түгел. Ләкин Елама ярсыма клибы өчен ничек тавыш бирәсен, Элвин Грейның күп санлы фанатлары бик яхшы белә. Aşmadı gammelge ant itip birişken vağdalar yılama yarsıma sin üzün hayıplı varsınma
Bu atnada onun için ko'pchilik tomoshachi tovush berdi. Bu atnada ona tenglar yo'q. Absolut jinguvchi birinchi o'rin. Asqat bilan bu yil Turkiyadan yo'l etib qaytganda bek qiziqli hal bo'la. Samolyotga o'tirishga registratsiya yasaganda tekshiruvchi Asqatdan bodybuildermi deb so'rov beradi. Asqat sport yaratuvchi deb javob bergach, u ona jinglarini sizg'anib, qo'l kurashtirishga taqdim yasay. Asqat obida albatta yo'g'olib qolmay. Agarda men seni jingsam, oilam bilan biznes klassga o'tirtasan. Agarda sen meni jingsang, men senga $100 o'qsha beram deydi. Tigi banda shoqti qiza, lekin Asqatni jingarga kishi yetib bitmay. Ali üstəvinə ilgirək ol qo'l kurashi bo'yicha chempionda bo'lgan kishi. Big kayfitchi, lekin so'zida turmay. Biznes klassga o'tirtmay Asqatni. Yo'l bo'yi butun samolyot shuni silab qayta. Mana shunday chiki wow do'stlar. Hozir muhabbat bomba klibi uchun tovush berik. 1320 nomerina top klip 125 sonini yozabizda, ko'p etib SMS xabarlar yo'llaymiz. Мәхәббәт минем кайны дулый, үзеңне күрмәсәм, җаныма һич тә урын тапмыйм, үзеңне күрмәсәм. Көнләшәм әллә ниләр уйлыйм, үзеңне күрмәсәм. Дөньяда синсез яши алмыйм, үзеңне күрмәсәм. Сине сөям, сизәсең иркәм, күзләрең сөйли, гашыйксың икән. Утларда янма, уйланып турма, керсин кочакка, мәхәббәт бомба. Чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики. Мәхәббәт минем янда ярсый, үзеңне күргәндә. Күзләрең нурлар шәшеп балкый, үзеңне күргәндә. Шатлыклар баса йөрәгем түрен, үзеңне күргәндә. Бәхетле итеп тоям мин бүген, үзеңне күргәндә. Сине сөям, сизәсең иркәм, күзләрең сөйли, гашыйксың икән. Утларда янма, уйланып турма, керсин кочакка, мәхәббәт бомба. Сине сөям, сизәсең иркәм, күзләрең сөйли, гашыйксың икән. Утларда янма, уйланып турма, керсин кочакка, мәхәббәт бомба. Чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики.
Шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты, дуслар. Атна дәвамында яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, яраткан клибыгызның кодын язып, SMS хәбәр җибәрегез, яисә tntvonline.ru сайтына кереп, яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Шулай ук сез безнең тапшыруны Instagram аккаунтындагы группабызда һәм ВКонтакте шелтәрендәге официаль төркемебездә күзәтә аласыз. Ә без сезнең белән бер атнадан очрашырбыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.